Берәүләр татар җыры үсештә дип эйфорияга бирелеп йөрсә, икенчеләре киресенчә татар җырының юкка чыгуына борчыла. Миңа калса, ике якта да хаклык бар, чөнки әле татар сәхнәсенә ят өслүпләр, рок, рэп, R&B кайчан гына чыннан да ят күренеш иде. Бүген алар бар һәм татар җыры дөнья музыкасы белән бергә атлый дияргә була. Бәлки шулайдыр да гүзәл, әмма алар барысы бергә җыелышып чын татар моңын сәхнәдән сырыклап чыгармасмы? Менә монысы хакында бүген без мәдәният дөньясында тапшыруында сөйләшербез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Хәерле көн. Бүгенге әңгәмәбезне без кулачлырак итеп күз аладык һәм шул максаттан төрле өслүптә җырлаучы яшьләрне һәм инде өлкән буынны эндәштек. Шулай ук бүген безнең студиябездә Казан дәүләт консерваториясе студентлары, Татар дәүләт гуманитар педагогия һәм Мәдәният һәм сәнгать университеты студентлары. Исәнмесез, хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Әңгәмәбезне башлап җибәргәнче, әйдәгез бер тавыш биреп, ике лагерьга бүленеп куйыйк әле. Кемдә кем бүгенге көндә татар җыры үсештә дип саный, кулларыгызны күтәрегез. Үсештә. Үсештә дип саный. Булайрак, ныграк. Ага. Болай үсештә дип санаучылар азрак икән әле монда. Бик аз. Безнең көтүебез. Без яшьләрне күргәч, гүзәл белән уйлап куйган идек. Бүген үсештә дип санарлар. Хәзер үсештә дип әйтерләр инде. Каршы як булыр дип уйлаган. Кара каршы як булыр дип уйлаган идек. Ә монда әле безнең үсештә дип санамыйлар. Менә мин алайса монда иң күп безнең рольләр уйнаган, эш роль уйнаган Алсудан сорыйк әле. Алсу, менә ни өчен үсештә түгел дип саныйсың? Беренчедән, безнең бүгенге эстрадада күп кенә җырчылар, мин аларны обижать итмәсем дә килми инде. Алар нигезе юк аларның. Аларның профессиональ һөнәри белемнәре юк. Минемчә, менә врачлар да бит, алар табиблар да аларның һөнәрләре, алар укыйлар аның өчен. Күпме ел укыйлар, җырчыларга да укырга кирәк, нигез булырга тиеш җырлар өчен. Һәм дә күңелне биреп тә барысы бергә ул менә һөнәр һәм күңел булырга тиеш. Казан дәүләт консерваториясе студенткасы Алсу Шәмсетдинованың фикерен аңладык. Менә үсештә дип санаучылар. Чыннан да үсештә. Менә үсештә диючеләр булды. Кем кул күтәрде? Әйтер сүзегез. Нәрсә белән дәлиллисез үсештә дигәнне? Илфак. Мин үсештә дип әйтмәсем, ул теге киңәя генә бүгенге көндә. Менә Алсу бит инде. Алсу әйткәнгә мин бер әйтерим, музыкага теге врач, кибетчегә дә укыйлар бит инде. Бухгалтер профессиясенә хәтлек кебек карау, ул аны бер төрле теге кустарный урысча әйткәндә нигә кертү. Бер кайчан да безнең халык җырларын профессиональ кешеләр җырламаган 1000 еллар буенча. Бунсы бер. Икенче яктан, бу сүзләр бит инде ул безнең бик күп журналистлар үзенә татар җырын сүгеп исем ясады. Яза белмәгән журналист татар эстрадасы бетте дип язырга ярата. Мин яшьләрне гел карап барам. Менә консерваториядә укыйсыз, бит. Мин шу бер генә әйбер тәкъдим итәм. Консерватория, аңынчы музыкаль мәктәп бетерәләр буга инде, моннан училище. Җыелыгызда чыгып китегез, татар халкы яши торган җиргә. Авылларда татар халкы яши, ул Казанда түгел. Әле укыган вакытта, укыган чорда дисез. Укыган чорда, или укырга бетергәч, ничә кеше килер икән концертыгызга, һәм ничә кеше карар икән сезнең профессиональ дәрәҗәдә җырлавыгызны. Ләкин сезнең бәхәсле бу сорау, чөнки студентларга тамашачы килмәскә дә мөмкин, чөнки бит бетергәч, менә монда Илфакка җавап бирүче егет бар. Микрофонны икенче рәткә җибәрегез әле. Менә сүз әйтәсез, килми дисез, җыймый дисез, тамашачыны җыймый дисез. Без бит мәсәлән җыймый димим, мин әйтәм чыгып китегез дә карагыз санап. Юк. Әйтәсем килгән сүз, мәсәлән, яшьләрнең укыйсы килми икән, без бит мәктәпләрне япмыйбыз. Монда да шулай. Югары дәрәҗәле музыкасыны пропаганда итәргә кирәк. Әлбәттә кирәк. Пропаганда ясаган әйбер бер мәлне ул халыкны дивана дип санау бит инде 7 миллион татар дурак була алмый. Әгәр дә ул Казан эчендә менә монда кайнаучылар тиге бер бәләкәй генә круг, ул музыка тәнкыйтьчеләре, әзрәк журналистлар, шушы консерватория бетергәннәр, җитди музыка белән шөгыльләнәләр. Читтән караганда шушындый ни туа, алар менә үзләре өчен һәм критиклар өчен шушында бәләкәй генә эшләп яталар. Мин монда сүзне бүтән әйбер турында әйтәм. Теге
Bizning действительно эстрада бүген 600 генә түгел, 600-дән артты. Илфак әфәнде, менә бу урында мин сезне бүләргә мәҗбүрмен, чөнки менә сез әйтәсез, бәлки безнең музыкаль тәрбия, музыкаль культурага тәрбия җитмидер тамашачының, киң катлам тамашачысын. Без бит, мин дәвам итеп бетерим әле бу фикерне, ни өчен бүгенге көндә бит без тәрбияләргә тиеш, сәнгать халыкны тәрбияләргә тиеш. Ә без халыкның үз эшеннән тартып чыгарабыз да, мәгез сезгә үзегезнекен дибез. Бер сүз дә юк. Менә син авылдан, үзегезнең авылыгызны күз алдына китерегез. Һәм аны ничек тәрбияләү турында күз алдына китерегез. Мәктәптә музыка дәресе бар. Бөтенесе укый, 3нче класстан башлап. Ләкин ничек? Бу бит тагын бер сорау. Юк, нәрсә эшләргә соң хәзер? Безгә хәзер 3000 татар авылында 3000 укытучы бармый бит, менә консерватория биткән. Берәрсе барып авылда эшлимисең? Берсе дә эшләми, шушында утыра Казанда. Рөстәм Асаев. Мен алай дип санамыйм, чөнки мен инде училищеда биттем, консерваторияда биттем, аспиратурасында биттем. Опера театрында да эшлим, һәм эстрадада эшлим. Бүгенге көндә Аллага шөкер, һәм авылларга барып, халкыма, үземнең туган якка да кайтам, төрле авылларда чыгыш ясыйбыз. Берсе дә син консерватория биткән, академический җырлыйсың дип әйтүче юк. Без тәрбияләргә тиешбез халкыбызны. Һәм алар чыннан да бүгенге көнне шырдый-бырдый җырлардан туй биткән инде. Шундый җыр булган бит опера театрына халык йөргән, киң катлам тамашачысы. Сүз дә юк. Хәзер юк. Бу сүз 20 ел бара. 20 ел шушы турда сүз бар. Юк, бу инде мәкаләй махсусада Тукай моны 12нче елда ук язган. 100 елдан артык бара. Гомер буе бара. Менә Римма ханым. Гомер буе бара. Шуннан да тәрбияләү кирәк. Нәрсә генә әйтсәң дә, баланы кичкенәдән үк тәрбияләргә, классик музыканы тыңларга өйрәтергә, операга йөртергә, бу инде бу идеальный вариант булыр иде ул. Ләкин олай булып чыкмый. Элек тә булмады инде ул. Хәзер инде бигрәк тә ул булачак эш дип тә санамыйм мин. Чөнки бер кеше дә бу эш белән шөгыльләнми. Элек филармонияларда викторина бүлекләр барып, алар мәктәпләргә барып күрсәтәләр иде. Ариялардан үзекләр, классический менә мәсәлән композиторлар турында концертлар, алар белән таныштыру, ниндидер эш элек эшләнәдер. Хәзер ул эш бөтенләй эшләнми бугай. Әмма ләкин монда теге яшьләргә биреп менә килерләрме сезнең концертка килмәсләрме дип түгел әйтмәскә кирәк. Монда безнең бөтен дәүләтебезнең, бөтен кешеләрнең бу эш турында уйлаулары кирәк. Без монда менә монда сөйләшеп кенә утырып, теге менә шулай кирәк түгел. Моны дәүләт дәрәҗәсендә эшләргә кирәк. Чөнки элек менә без кичкене җырлый башладык. Теге профессионал сәхнәгә чыктык, җырлый башладык. Без кемнәр белән эшлидек? Композиторлар белән. Без Мансур Музафаровлар белән эшлидек. Без Фасил Әхмәтовлар белән эшлидек. Хәзер кайда ул андый композиторлар? Яшьләр каян тапсын ул шундый музыканы? Менә консерваториядан җырчылар килеп утырганнар. Менә бүген безнең композиция бүлегенә дә бар монда. Композиция бүлегеннән кемнәр бар да, кемнәр нинди музыка язалар алар хәзер менә шул турда сорыйк әле. Хәзер бит бөтен киләчәктә эстрадага хезмәт итәчәксезме сез? Хәзер мин беләм менә нидән дә консерваториядә укыган яшьләрнең дә үзләре алар шигырьләрне язалар, үзләре нитәләр, үзләре музыкасын язалар да, үзләре башкарып концертлар биреп йөриләр. Ниндидер теге Риза Хияровалар мәсәлән, Мәсгуда Шамсетдиновалар алар язалар иде. Теге камерный музыкаларда, симфонический музыкалар, опералар язалар. Әмма ләкин аларның җырлар язарга да вакытлары җитәдер. Күпме җырларын без менә кемнәрдер теге үзем мин шигырь язып, үзем җыр язып, ул башка да килмәйди. Кемдер профессиональ дәрәҗәдә сәнгать белән татар җыр сәнгате белән шөгыльләнергә тиеш. Беләсезме, менә Риза Хияров белән мин күптән түгел сезгә ни җир кирәк сәхифәсе рубрикасында очрашкан идем. Ул әйтә, шул кадәр үзешчәннәр басты сәнгатьне, җыр язасы да килмиде. Чөнки менә халык хәзер аерда да белми. Дөрес, үзешчәннәр басты дип профессионаллар эшләмәсә, кем бассын соң, кемдер эшләргә тиеш. Әлбәттә бу дөрес. Буш урын булмый. Әмма бит бүген пропагандага да, әмма без башкалар эшләячәк. Римма ханым, бүген бит пропагандага да эш нота арасында адашып йөргән үзешчән композитор җырына пропаганда күбрәк, мондый профессиональ җырга караганда. Мин монда бер кызның менә монда микрофон тотканын күргәнем. Аның әйтәсе сүзе булса, Илүсә, әйтер сүзе бар иде булса кирәк. Сез хәерле көн. Бүген мин консерватория студенткасы. Шуңа күрә мин күкрәк киереп әйтә алам, безнең консерваториядә бар студентлар музыка язалар. Бүгенге көн студентлары, композиция студентлары бик күп үрләргә менәләр дип әйтәсем килә. Безнең яшь студентыбыз бар, ул рок-опера язды, татарча. Бүгенге көндә безнең оперный студия аны куярга җыена. Шуңа күрә минем
әйтәсем килә, безнең композиторлар эшли. Менә билгеле без күрмибез ахрысы. Бәлки аларга продюсер кирәктер, шулай ук. Мәсәлән, менә безнең теге шушы үзешчән композиторларның җырларын күтәрә торган продюсерлар кебек, безнең дә студентларга кирәктер бәлки андый продюсерлар. Бәлки түгел, ул кирәк, ул чыннан да чын музыканы күрсәтә белергә дә кирәк, халыкка Менә Вил Усманов, Менә бу урында тамашачыларга да мөрәҗәгать итеп алыйк әле, Искәндәр, чөнки менә шундый бәхәс китә, тамашачылар эндәшми. Чыннан да замана үзгәрә һәм ирексездән җырлар, җырчылар һәм тамашачы да үзгәрә. Менә бу яхшыгамы, әллә начаргамы? Сез ничек уйлыйсыз, хөрмәтле тамашачылар? Менә бу бәхәскә сез дә кушылып китсәгез иде. Студиябыз телефоны 570-50-75. Вил Усманов нәрсәдер әйтергә телим? Юк, мин Вил Усмановны хәтерлим, нидә Тинчурин урамындагы Тулай тракта музыка училищесы студенты, үзе җырлар яза иде. Бернинди продюсеры да булмады, беркеме дә булмады, килеп чыккан чагын хәтерлим. Вил, ничек уйлыйсың? Бүгенге көндә кирәкме? Менә продюсерлыктан торамы, әллә кешенең үзеннән торамы бу? Әллә ихтыяҗ булмаудан торамы? Беренче чиратта минемчә кешенең үзеннән тора. Ул бүгенге көндә аеруча минем тавыш бар дип кенә әле тамашачыны яулап алу мөмкинчелеге юк. Монда әлбәттә җырларны да сайлый белергә кирәк. Хәзерге заманда бик күп юнәлешләр, менә дөрес юнәлеш ала белергә кирәк үзеңә, шулай ук. Менә миңа да заманында бик күп сөйлисем килми, ләкин училищеда укыган вакытта, минем һәр вакытта укытучым әйтә иде: "Вил, сиңа менә классик җырларны күбрәк җырларга кирәк, синең мөмкинчелегең бар, җырла шуларны" дип. Әмма ләкин 90нчы еллар башында безнең эстраданың бик гөрләгән вакыты, җырлыйсы килә җиңелрәк җырлар, җайлырак җырлар, үзем язам. Менә инде менә соңгы елларда шушы укытучым әйткән сүзләргә кабат килеп кайттым. Чыннан да безнең мәшһүр композиторларыбызның әсәрләренә аеруча бүгенге көндә халык сусаган һәм без аны концертларыбызда тоябыз. Инде продюсерлык дигән әйбер бүгенге көндә кирәк әйбер. Ләкин әле бит каяда булса кеше эшкә урнашырга тиеш. Укыган вакытта каяда булса эшкә урнашырга тиеш. Без менә минем үземә килгәндә мин бәхетле дип саныйм. Училищены бетерүгә мин Казан милли мәдәният үзәгенә эшкә урнаштым, филармониягә урнаштым. Мин һәр вакытта рәхмәтле менә Закиров Ринат Зинуровичка. Бүгенге көндә дә бездә филармониядә җырчының язмышы бик күп факторлардан тора. Монда инде талаты гына да түгел. Чыннан да анысы шулай. Менә Вил әфәнде сезне туктатып, бер тамашачының фикерен тыңлабызыйк әле. Алло, исәмсез, хәерле көн. Алло, тыңлыйбыз. Исәмсез? Бүгенге эстрада алга тәгәриме, артка тәгәриме, ничек уйлыйсыз? Мин үзем инде профессионал композитор, Казан дәүләт консерваториясын тәмамладым. Бүгенге көн Россия һәм Татарстанның композиторлар берлеге әгъзасы. Ләкин инде менә яшь булуыма карамастан күптән түгел генә иҗат концертымны үткәрдем. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, яшьләр бар ул бүгенге көндә, алар эшлиләр. Мондый классик дәрәҗәсендә дә, менә эстрадада да без иптәшем белән бергә эшлибез. Илмира Галимова? Кызыксыну гына җитмидер яшьләргә карата. Шуңа күрә каршылыклар күп була безнең иҗатта, менә концерт оештырган вакытта да безнең мәдәният өлкәсендә кызыксыну күбрәк булса, без инде үз фикеребезне әйтәчәкбез. Илмира Галимова булды, ялгышмасам, әлеге вакытта Илмира Галимова яшьләр театрына музыка яза, спектакльгә. Димәк, инде менә консерватория тамамлаган студентлар, алар барыбер да ниндидер өлкәдә эшләмичә калмый. Филүсә ханым күптән микрофон тота. Нинди табышлар һәм югалтулар бүгенге эстрадада? Әйтер идем, эстрадабызны үсә дип тә әйтелмәс идем, һәм үсми дип тә әйтелмәс идем. Үсми дип әйтергә була, үсә дип әйтергә була, чөнки менә монда утырган җырчылар, элеккеге безнең буын җырчылары, укытучылар утыра. Алар бит булсын дип тырышалар, алар эшлиләр, көтүтүне булсын дип тырышалар. Менә монда утыра безнең каршыда училище укучылары, вокалистлар, консерватория укучылары. Алар тоже булсын дип тырышалар. Менә мин әйтерим, бүгенге эстрада дибез әйтендә. Ул эстрада турында соңыннан нәрсә ул эстрада сөйләшербез. Эстрада шоу-бизнеска корылган. Менә шунсы безнең начар. Һәм менә бунсы бүтән эстраданың үсешенә
Җәмәгатьчелек тарафыннан да һәм җитәкчелек тарафыннан битарафлык, аны үз агымына кую һәм системалаштыру юк. Менә шул бик нык. Нинди адымлар эшләнергә тиеш? Менә системалаштыру, ничек иттереп, менә шуның хәтле халыкны 600 җырчы диде Илфак Шиһапов, әйме? Ничек итеп аларны системага салып була? Элекке вакытларда безнең филармонияда да, радиода да худсоветлар бар иде. Әйбит. Цензура кирәк дисез инде. Цензура кирәк, тәнкыйть кирәк. Һәр вакыт ул начармы, әйбәтме, әйбәт тәнкыйть, музыкаль тәнкыйть, профессиональ тәнкыйть кирәк. Ләкин ул цензура булырга тиеш түгелдер, чөнки без ул заманнан үттек бит инде һәм хәзер хөрлек заманы бер яклап караганда. Юк, Әмма хөрлек дип Ул милләтнең ниндидер булмый бит инде. элеккеге кебек бик катгый да булырга тиеш түгелдер ул. Алай ук түгел. Цензура түгел ул. Ниндидер цензура түгел. Уйлады, Музыкаль кызды Шамил абый. тәнкыйть. Нигә соң безнең күрше республикаларда, Башкортстанда ул нәрсәләр бар? Алар бит иләктән иләп чыгаралар. Безнең җырчыларны. Әйтер сүзегез бар. Цензура дигәндә, исәнмесез. Цензура дигәндә цензура кирәкми. Ул бик куркыныч нәрсә. Хөкүмәттәге цензурада, монда сәнгатьтәге дә. Әлбәттә, мин бөтенләй икенче чор кешесе булар белән чагыштырган вакытта без әле бераз бәхетлерәк сәнгать кешеләре идек. Чөнки ничек кенә җырласак та, ничек кенә башкарсак та безне хөкүмәт үзе тота иде. Үзе безгә акча түли иде, безнең тамагыбызны туйдыра иде. Сез ул яктан, сез фидакарлар, сез үзегез нәрсәдер эшләргә тырышасыз. Чөнки сезне содержать итеп торучы кеше, ул аңлыйм, кемнеңдер кайсыңдыр банкир бар. Әйеме, бу бәхетле кеше, бу кеше чыга радиога да, бу кеше чыга телевидениегә дә, моның өчен юл ачылган. Бу шуның белән үзенең ичке дөньясын онытып җибәрә. Бу нәрсә башкарасы килсә, шуны башкара. Үзенә үзе бу худсовет була алмый, тикшерү моның бетә, бераз ваклыкка китә. Җырны да бу агым белән алып бара бу. Аның белән түгел, аны баш белән алып барырга кирәк. Менә Димәк инде һәрбер кешенең үзенең күңелендә сәнгать оешмасы булсын. Ичке дөньясы тирән булырга тиеш. Беренче радиода Сирина Латыпова да әйткән иде, Шамил әфәнде, әлбәттә инде сез бик күп еллар эшләгән кеше, эстрадада фикерләрегез бар һәм инде шушы минутта әйдәгез әле Шамил Әхмәтҗановның 70 яше тулганы белән котлап узык. Чөнки 7 мартта аңа 70 яшь тулды. Рәхмәт Шамил абый. Һәм менә шушы менә бу мине шуңа көйдән рәхмәт котлавыгыз белән. Мин хәзер үзем менә сәнгатькә басканыма 43 ел. Шуннан бер дә тайпылганым юк. Бүтән гомеремне, бүтән яшьлегемне, бүтән картлыгымны сәнгатькә биргән кеше моңа әгәр дә сәнгатькә керәсең икән, ихлас булырга кирәк. Шамил абый, ихласлык турында беразданрак сөйләшәбез, әйме, безгә бик ерактан шалтырату бар һәм ул күптән китеп тора. Тыңлыйк әле. Алло, тыңлыйбыз сезне? Менә шулай. Менә шулай. Бу инде эзелде. Шамил абый, дәвам итә алабыз рәхәтләнеп. Мин үзем укытучы булгач, кулдан хайран гына укучылар чыгып китә. Бу менә кешенең нәрсәдә? Миңа әйткәне бар иде. Мин аны ачыктан ишетәм, бер зур хөкүмәт әһеле. Ярый Шамил, син Илһам Шакиров та түгел, син фәлән дә түгел, әмма ләкин син Шамил дидер иде. Синең үз сукмагың бар, үз җырың бар, үз моңың бар дип. Хәзер монда бер радиодан, телевидениедән әйтсәң, бер җырчыдан сорасаң, кем синең буласың килә дип сорасалар, минем Салават буласы килә, я Айдар буласы килә. Я Зәйнәп буласы килә диләр. Син бер вакытта да алар булма. Син үзең булып, үз сукмагың булып, үз җырың булып, үз моңың булып, кеше тавышы белән җырларга кирәкми. Үз тавышың үз дөньяңда. Әлбәттә сезгә авыр. Шамил әфәнде, гафу итегез, менә безнең бик күп кунаклар, шуңа күрә монда без сезне туктатып бер генә сорау бирик әле тамашачылар. Менә әле без бүген халыкчан башкару турында да әйттек, академик башкару, ләкин без тапшыруыбызны яңа формат музыкасы турында сөйли башлаган идек. Кымаучы үйтәме бүген үсешкә менә бу татар җырының әллә юкмы? Әйдәгез менә бу урында тукталып, Сотворение мира, быелгы Сотворение мира халыкара музыка фестивалендә
бик яхшы уңышлы чыгыш ясаган Азат төркеменә сүз бирик. Һәм инде менә шушы өслүп турында сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Исәнмесез, хәерле көн. Бу Хәсән Туфан шигыренә язылган җырым сиңа. Yatkar itip şeşekler bile Sin de gitti Düsümnü dikmina Ömürlük bir isterlik idi U tüşünde yürgen şaklarında Juğandır ol mine deysin mi Yok canım bile Işıkla olup çıktım Halakatlar oşa Min sine Nişe tapkır gizem bu temine Şiir şarının orbitasın mi Dik bir koyda Şıratmadım sine Kabalmadım, tabılmadın sin Uçraşıp bir dağın vokzallarda Sağ bulaşıp ütersin idi Yüreğimde sinen yerinlerle Uzak istedik Bir yılı söz etsin bulmasa Bu şiğin yok Uzun məngülükdə Bir günə qan Yaşayıb üzülasa Belki күпләрегез бу төркемнең чыгышын беренче тапкыр гына ишеткәнсездер. Әмма без тәэсирләребез белән кыска вакытлы рекламадан соң уртаклашырбыз. Жир сәнгате айрым алганда татар эстрадасының бүгенге халәтенә бәя бирергә тырышабыз. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге кунакларыбызның фикерләре белән килешәсезме, яисә каршы чыгасызмы? Үз фикерләрегезне 570 50 75 телефоны аша җиткергә мөмкин. Һәм менә бик ниндидер хафаланып бер өлкән буын тамашачыбыз шалтырата дип әйттеләр. Алло, исәнмесез? Алло, исәнмесез? Исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Тыңласагыз, мин әйткән сүзләргә яшьләр үпкәләмәсен, сразу әйтәм. Без элеккеге заман кешеләре җүләгезне әйтмешли. Безнең җырлаучылар Римма Ибрагимовна, Вил Усмановна, аннан башка квартирчыларны без бик тә яратабыз. Безнең заман кешеләре 40-43 еллык кешеләр. Уже концертка барудан туктадылар. Яшьләрне жарты ялангаш, кәҗә кебек урыс эстрадасына ошатып сикерүләрне туйдырды халыкны. Шуның өчен бу бик вакытлы күтәрелгән сорау дип мен. Яшьләрне кешечә ки, менә
Римма ханым утыра. Римма ханым ол яшьләрне алсын иде үзенең иретелгән кеше кебек киенеп чыгарга сәхнәгә. Сәхнәгә чыккачтан хәзер дин вакыты җиткән. Дин тотабыз, намаз укыйбыз, җыр тыңлыйсыбыз килә. Әмма күз зинасы дигән нәрсә бар бит. Күккә гашык. Рәхмәт апа шалтыратуыгызга. Рәхмәт апа алайттырып, аның теге күп очракта җырлый белмәүчеләре я киенеп бетмәгән, я шишенеп бетмәгән кыяфәттә чыгалар. Җырлый белүчеләр киенәләр. Әле менә шулай киенсеннәр инде дип безгә телевидениегә дә бик еш шалтыраталар. Менә әйтегез әле гүзәл киенсен әле шул кеше. Безнең карт җырчыларыбыз бу хакта ни уйлый икән? Безнең тагын бер шалтырату бар иде түгелме? Булды инде. Менә карт җырчылар дип әйткән вакытта мин гомерем буе тыңлаган вакытта Илһам Шакировның bir oyağında kırığa alıp bir gine sikirip koyganda görmedim. Bu nene tamaşaçının nersedir bir oldau, yoldau bilen bu şıgıllanu sahnede biyip tigili doполнительный көрсәтү. Әгәр дә җырчы икән ул. Тавышларының тавыш белән генә тегешен Илһам Шакировны җәлеп итәләр иде тавыш белән генә. Ул тик бию белән хәзер кырыена унар биючы чыгарып, аның биючы өстенә җырчы өстенә сикереп чыгып китә, яланга чыкты. Бу уже нәрсә дип әйтәсең? Моның ничектер Шамил әфәнде, әлбәттә, ләкин бит заманы үзгәрә. Бүген бит инде кайын кырыена бастырып кына җырлатып булмый. Үзгәрә дип бит ул. Дөнья бит алга бер якка. Алай булмый бит ул. Әгәр дә сикерү булмаса, бәлки аны бөтенләй карамый башларлар иде. Ул теге иң кыргый негрлар рәвешенә кирип бөтенләй теге штансы чыгып булмый бит инде. Кеше бит бөтен матурлыгын ул ичке дөньясын саклап калырга тиештер дип уйлыйм мин. Бөтенесе İttifak Türkümünden İlyas Gafarov инде микрофонын тапшыру башыннан күтәреп утыра. İlyas әйе? Менә Алсуның сүзләреннән соң профессионализмга карата бер хәл исемә төште. Күптән түгел Казанга Екатеринбургтан бик җитди журналист һәм тәнкыйтьче килгән иде. Һәм ул Казанда иҗат итүче бер төркемгә шундый сорау бирде. Менә егетләр, төркемдә бары тик татар егетләр, кызлары катнаша. Ул сорады, менә егетләр, сезне Германиядә тыңлыйлар, Япониядә тыңлыйлар. Ник сез үз туган телегездә иҗат итмисез? Сез татарчада, русчада җырлый аласыз бит. Менә сез бары тик инглиз телендә генә җырлар чыгарасыз. Алар җавап бирде, монда индустрия үсмәгән. Монда без үзебезне профессиональ яктан үстерә алмыйбыз һәм музыка белән генә татар телендә җырлар язып, үзебезне ашата алмыйбыз дип җавап бирделәр. Менә никтер Мәскәүдә, Петербургта туган телендә җырлап кешеләр үзен ашата ала, ә менә Казанда андый мөмкинлек юк. İlyas, әміне сіздің 5-ші каналдан, Петербург каналында сіздің түркім турында бір видео язма қараған едім. Анда бұлай дейлер, менә İttifak түркімі, R&B, ғумен менә бұл яңа форматлар, татар кішісі мұсылман дүниясы үшін ол доңғыз иті білән бір дей. Демәк, инде алар менә шулындай протест білдіруші яшьләр дейлер. Менә сіз шыннан да келешәсіз ме мұның білән? Менә бит сез үскәндә дә татарга хас булмаган стильләр туып килгән иде. Илһам Шакировның soul, funk һәм bossa-nova белән экспериментлары әле дә яшьләрне бик тетрәндерә, чөнки ул чыннан да зур тарих, зур сәнгать үрнәге булып санала. Беләсезме, бәлки 20 елдан соң хәзер хас булмаган әйберләр классикага әверелер. Әмма бит ул Идел төркеме белән мин аны ул күрәм мин аны. Әмма бит ул татар музыкасының кануннарыннан чыгып китми иде. Бүгенге көндә без менә ничектер чыгып китәбез, үсәбез дибез дә. Әйме, ниндидер үзебезгә хас булмаган төрләргә кирип китәбез. Бүген инде пышылдап җырлаудан теге тамак йыртып акыруга, шигырь сөйләүләргә күчеп беттек, әйме. Шуңа күрә, бу безгә зыянгамы, файдагамы? Менә ничек уйлыйсыз? Юк, менә чыннан да Азат төркеме чыгыш ясады. Әле бәлки кемнәрдер беренче тапкыр ишетәләрдер. Гомумән менә ничек кабул иттегез? Тәэсирләр ничек? Менә мин беренче кабаттан булыйм шушы рок музыканы. Әйбәт, ул әйтәне акустик этно-рок музыка. Әле яңгырады. Миңа Хәсән Туфан сүзләре билгеле. Рок музыка ул чит илдән кертелгән, чит җирләрдән кертелгән, безгә яңа әйбер. Әйбәт.
рок музыка буенча безнең рок группа белән эшли Бабкина ансамбле белән һәм тагы Кадышеваның ансамбле рок музыка белән. Минем фикеремчә, элек мин уйлый идем, рок музыка ничектер бездә чит әйбер. Biz müstakillikni, millilikni saqlayбыз дисәк, менә бул чит кергәннәрдән сакланырга кирәк дигән фикердәйм. Менә бүгенге җыр миңа ошады. Чөнки Хәсән Туфан сүзләре. Һәм жанлы музыка, тере тавыш бөтенләй икенче төрле кабул ителә шулай бит. Жанлы музыка. Икенчедән рок музыкага, этно музыкага керә бит әле аутентик музыка. Әйбет, ничек бар шулай җырлау. Һәм менә шушы рок музыкада халыкчан җырлау манерасы була. Менә билгеле, значит, безнең татар җырларын, халык көйләрен бигрәк тә халыкчан җырлау манерасы аутентик формада. Аутентик, значит, бүген не бара, аңлашылмау, менә шул аутентик, менә әби бабалардан туры язып алынган, үзенең диалектларын саклап, җырлау манераларын. Яшьләр белән дә аралаштырыбрак барыйк, менә безнең тагын егетләр. Бер секунд, менә Азат Гыйлметдинов утыра минем янәшәмдә бит. Ул профессиональ композитор, консерватория тамамлаган, очраклы кеше түгел дип әйтәсем килә. Ул бит инде башка юнәлештән дә китергә мөмкин иде. Шулай бит, Азат. Менә ни өчен бу форматны сайладыгыз? Микрофонны җибәрегез әле, мөмкин булса Азатка, аннан соң дәвам итәрбез. Фикереңне онытма. Мин консерваториядә укыган вакытта бик нык безнең борынгы мөнәҗәтләр, бәйтләр белән кызыксындым. Һәм шул ук вакытта шундый идеям, шундый хыялым бар иде. Менә шушы безнең борынгы бабаларыбызның моңнарын һәм заманча музыка белән берләштерергә. Хәзер безнең төркемебез, Азат төркеме, шушы юнәлештә эшли. Безнең репертуарыбызда 50% диярлек халык җырлары, ул татар халык җырлары гына түгел, бөтенләй гомумән төрки халыкларның моңнары, көйләре, музыкасы. Һәм без аны көнбатыш музыкасы белән берләштереп ясыйбыз. Минемчә, бу экспериментта үзе һәм икенчедән ул минемчә безнең милли музыкабызны яңа профессиональ һәм яңа сәнгать дәрәҗәгә менгергә тиеш. Димәк, инде сез дә татар җырының үсеше өчен көрәшәсез. Бер менә шундый Газинур Мурат белән сөйләшеп утырганда, шагыйрь белән, шундый сүз әйтте. Безнең татарның музыкасын дөньяга чыгарырлык, ул бер халыкныкыннан да ким түгел ди, чөнки ул үзе дә әйбәт җырлый. Аны бары тик чыгарушы төркем юк ди. Мәсәлән, Абба шикелле татар киен инглиз телендә генә җырлый торган төркем төзергә дигән тәкъдим белән чыга ул. Бу мөмкинме? Менә ничек уйлыйсың син? Менә без инде әйттеләр, Сотворение мира фестивалендә катнаштык. Менә 10 мартта Эмергенция халыкара фестиваль, ул Германиядагы фестиваль, бөтен дөньяда хәзер отборочный турлар бара. Һәм без финалга чыктык. Шушы фестивальнең Казандагы отборочный турда. Мин уйлыйм, безнең бик көчебез бар, Мәскәүгә барып, аннан соң Германияга барып. Һәм шулай ук хәзер бит яшьләргә, яшь музыкантларга бик күп ярдәм, бик нык ярдәм итә интернет. Интернет аша без сөйләшәбез фестивальлар белән. Димәк, инде элемтә бар, Азат. Соседний мир һәм вот Германияга җибәргән трекларны, алар безне көтеп торалар. Без бөтенебез дә үзебез турында сөйлибез, әмма куелган сорауга җавап бирмибез. Ничек уйлыйсыз? Мөмкинме? Студия ничек уйлый бу хакта? Әлбәттә, минемчә мөмкин. Мин бер-ике генә сүз әйтеп килеп, Азат төркемен тыңлыйм, миңа бик ошыялар, чыннан да. Татар музыкасында да рок та булырга тиеш. Төрле направлениялар, безнең татар яшьләре татар телендә ул направленияларны тыңлап, ишетеп үсәргә тиешләр. Мин уйлыйм. Чөнки каяндыр Западтан кергән, руслардан кергән түгел, үзебез татарча җырласыннар. Ләкин аның төбендә безнең татар музыкасы, безнең основасында торырга тиеш. Әмма бу гибридка әйләнмиме? Юк, гибридка әйләнми. Менә мин берничә ел элек Кытайга барып кайттым. Кытайга барып кайттым. Кая гына барсаң да, нәрсә генә эшләсәң дә, бөтен җирдә инструменталь музыка яңгырап тора. Шушы пентатоникиндан да, шушында алар бер нинди шигелешсез, теге башка милләтләрдән нәрсәдер алган, моннан алган, тегеннән алган түгел, үзләренекен алар
Төрле юллар белән менә шушы рокта аларның ничектер Кытайча яңгырый, тегесе дә Кытайча яңгырый, ләкин аларның основасында ята Кытайның национальный теге милли музыкасы, милли җырларына нитеп ясалган, башкарылган, нигезләнгән җырлар. Шуңа күрә нигезендә безнең үзебезнең милли сәнгатебез, милли музыкабыз ятарга тиеш. Менә яшьләрдән яшь егет инде кайчаннан бирле консерватория студенты буларак әйтәсем килми, татар буларак әйтәсем килә. Җырның бит төп мәгънәсе, җырның мәгънәсе. Без татар эстрадасы дибез. Татар ул милләт дигән сүз. Милләтнең үз гореф-гадәтләре, үз байлыгы, үзенчәлеге бар. Без шул үзенчәлекне югалтмаска тиеш. Җыр бездә җыр шун булышырга тиеш бу эштә. Минемчә, менә бу төрле юнәлешләр, рок булсынмы, поп булсынмы, анда R&B булсынмы, нәрсә булсынмы, ләкин ул асыл мәсьәләсен Рима апа әйткәнчә югалтмаска тиеш. Бер элекке галимнең сүзе бар, милләтнең киләчәген беләсегез килсә, аның яшьләренә карагыз дип. Менә хәзер уйланырга кирәк, безнең яшьләр нәрсә тыңлый, нәрсә турында уйлый. Шуны уйларга кирәк. Әмма бу гибридлаштыру чынлап та юкка чыгаруга китермиме соң? Ничек уйлыйсыз менә монда? Менә монда яшьләр тагын кул күтәрәләр безнең. Менә яшьләр кул күтәреп торсын, безнең элемтәдә Исламия Махмутова инде 5 тәннән көтә. Исламия ханым профессионаллар шөгыльләнергә тиеш. Юкка чыгаруны тыңлап алыйк, мөмкин булса Филүсә ханым. Алло, Исламия ханым. Алло, исәнмесез? Исәнмесез? Кем иптәшләрем, җавкыйларым, безнең якташ ниләребез? Әле Бөлкәдән кайтып төштем. Менә карап утырам мин, тыңлап утырам. Аларыбыз безнең олы булды. Рөстәм дә, Илһам, Әлфия апа, Рим, Шамил, матур, дөрес шулай бит инде. Бит безнең яшьләребез бар, әнә матур итеп утыралар. Карагыз әле, алар бит каягына барсалар да җырлый ала торганнар инде. Җырлыйлар һәм әйтәләр, инде Әзгенә дөнья белсен, җырлый белсен, шул вакытта артист үзен күрсәтә белә. Татар кешесе һаман да чыгып мискенләнмәсен инде. Әле асайфар утыра. Күрәсеңме? Алар хәзер Европага барып җырлый ала торган кешеләр алар. Әйе, менә бу инде дөнья күләм масштабка чыгу турында да сөйләшә башлаган идек. Гомумән әңгәмәбезне рекламадан соң дәвам итик әле, ярыймы? Хөрмәтле тамашачылар, эфирда мәдәният дөньясында тапшыру, без тапшыруыбызны дәвам итәбез. Һәм менә мин монда бер Вил Усмановка сүз бирәсем килә. Менә Вил, син инде татар моңында да катнашучы бит инде, аның оештыручыларын башкаручы директор. Әйме, менә ничек уйлыйсың? Бүгенге көндә безнең 600 җырчы бар дип монда сүз чыкты. Мин 500 дип кенә санаган идем үзем чама белән. 600 ләп җырчы бар икән. 600 ләп җырчыдан әгәр дә фонограммасын алсам, моның ничәсе безнең ничә проценты сәхнәдә басып калыр дип уйлыйсың? Мин башка кешеләр өчен җавап бирә алмыйм инде, Искәндәр. Дөресен әйтергә кирәк. Менә һәр сезнең яңа гасыр телевидениесенә закон и порядок дигән передача чыга бит. Шуңа күрә законны чыгарга тиеш беренче чиратта. Менә шу кешеләр кайберләре шушы дидән төшеп калыр өчен. Закон булырга тиеш. Ул инде фонограммасыз җырлау дигән турында. Әгәр дә кеше фонограмма белән җырлый икән, афишасында язылырга тиеш фонограмма дип. Фонограммага җырлыйм дип. Билет бәясе булырга тиеш бер төрле бәядә, если ул фонограммага җырлый икән. Әгәр дә тере музыкантлар белән тере концерт икән, әлбәттә менә Шамил абый әйтте, чыннан да менә мин лишний движениялар ясый алмыйм концертта. Кайберләр әйтә инде басып кына тора селкенми дә дип. Әмма ләкин анда бик селкенеп бирсәң, җырны башкарып чыгарып бетереп булмый. Чөнки концертта бер концертта 20 ләп җыр җырлыйсың. Егетләр һәр вакытта да живьем тере килеш. Шуңа күрә ул аның үзенчәлекләре бик күп. Димәк, артист кәҗә шикелле сикерә икән, ул фонограммага җырлый. Менә син монда егетләреңне дә алып килгәнсең, әйеме? Безнең монда сикеренергә урын да юк. Әйдә алайса, терегә бер җырлап аласыңмы? Сикерсеннәр, минем бер сүзем дә юк. Бәлки аларның мөмкинчелекләре бардыр. Минем бит сикерсәм идән сынарга мөмкин. Мин теге 100 сәхнәдә бит идәннәр чыдамаска мөмкин. Биючеләр алар җиңел булалар, шуңа күрә алар сикерергә тиеш. Без инде җырлыйсыбыз килә, бүген күп җырлап тормабыз, бер-ике генә куплет. Инде ансамбль белән булгач, менә әйтәсем килә,
бүгінгі күнде фонограмма радиода, радиода башланып кете, мен айыра алмайм, бұл татар жырымы, әлі башқа нинди каналда, нинди радионы тыңлаған жыр башланып кеткешкені аңлайм. Бұсы татарша екен, бұрысы урысша екен. Мына шайбірні, шында да біздің милелікні бітірмәскейді, мына біздің жырларыбызда, күйләрібізді. Енді біздің студиябызда қабаттан жанлы музыка Қазан Нуры ансамблі сәнғат жетекшісі Рәсим Ильясов. Біз енді сенің үшін деген жырны, бұл енді мәшһүр жыршыбыз Гали Ильясов тарафынан жазылған жыр, аның икене куплетіз болса да жырлап алабыз. Бәлки бірге жырлар ұшлай бет. Nurlar sibip külgen şakta Küngülümde jırlar doğa sinin hakta Jırlar ilsin sina mine nazlarımna İlsin sina nazlar dolu yazlarımna Yılga duaylar sinin işin Senin için Jirhem yıldızlar senin için Suyun balsın eminim için Senin için al güllerin şeşevata Sana doğaçta sayrap duymayı senin vakta İsmin yangırı berman bolar bir ayakta Min bəxtələ boran yana sin var şaqta Yılğa duaylar senin için Qarlar durğaylar senin için Jirhem yıldızlar senin için Suyun eminim için Jirhem yıldızlar senin için Suyun kalsın eminim için Evet güzel mine kayşandır bu stüdyoda televiziyanın başlangıç çağında stüdyoda bütün konsertlarda mine şulay turudan turu efirde tiri müzik bilen gene barganlar. Bu tege tarihka kireylenip kaytıp algan şekilde buldu. Belki indi şundan da tatar jırının kileşegi şıldır. Гуме mine bu kileşek turunda silesek anın ne di bular atiş kileşegi? İlfak Şıhapov. Yok biz Tatar estradası turunda tapşırı dediler de tege müzikin işkeliklerine kirip gittik. Şundan da şulay. Tatar estradası деген eybir, bugünkü günde o siyasi eybir. Hem Tatar estradası, mine şuşu bütün bilgiçler süge tırgan, şere kızlarda, sikirip biyi tırgan ilerde. Onlar bütünüsü, mine şuşu TNV telekanalı bilen, ikigine eybir Tatar halkın bugün birleştirip jiyip tıratırgan. Milletini bugün jiyip tıratırgan bütün eybir yok. Miskin şuşu sügüle tırgan Tatar jırşısı akşa izlep, anarga yaşarga kirek. Yekenden bir nindi Tatar kongresi bilmegen Tatar avullarına, Tatar şehirlerine varıp çıga. Hem Tatarını jiya. Ул 20 yıl elektriğe salavat çıkan vakitte bu olup jırlayım, ben jırlamayın diye jırlay almayı. Firzer'de şulay buldu. Firzer 33 gün Kamal Tiyatrı'nda konsert koydu. Yakşı bu 33 bin kelgen tamaşaçı durak tabılsın indi. Ben aytik Salavat Sadxettinov'da tınlay almayım, radyodan da, televidenиядан da. Benim köngülüme yatatırgan müzik tügül. Lakin haberleşip durabız, Sibir'de Omsk'da tulu zal, Orsk'da tulu zal. Bütün bir kim barıp jiy almayı. Bu indi nersen Bu turunda Tatar sili? halkın birleştirip turatırgan eybir. Şul yaktan korarga.
Әлбәттә, музыка белгечләре, консерватория бетергәннәр, консерваториядә укучылар, алар тигән ишкәлекләрне, менә бу нотаны былайрак алды, менә бу закон буенча былай, менә монда гармония дөрес түгел. Яңалыкка бик тигене белән карыйлар. Бүген тиге татар халык җыры гармонга. Аны гармонда да 19 гасырда Зимагур шахтерлар керткән инструмент татарга. Ул татарның кыл инструментларының традициясе түгел. Бүтән яңгыра шул. Ләкин бүген син әйтеп кара, татар гармонга татар халык җыры булмый дип. Нәкъ шушының кебек. Эстрадага, менә Шамил абый Римма ханым әйтте. Шамил абый да әйтте бүген. Татар эстрадасына шушы сикерә торган кызларга, егетләргә, аларга бер кем дә ярдәм итми. Бар менә әлбәттә Вил әфәнде әйттеләр, алар НКЦда зарплата алып эшләр. Калган 600 җырчы ул базар диендә күлмәген тиктерә, аранжировка ясата, билетын ала, налогын түли, бара, реклама ясый. Шушы телевидениегә реклам бирүнең күпме торган Илфак әфәнде, менә монда бүленеп, сезнең коллегагыз Рузилә Мөхәммәтовага сүзне бирәсем килә, чөнки үткән елны Татарстан журналында ул татарда гомумән шоу-бизнес бармы дигән шик белдергән иде. Рузилә, гомумән менә бүгенге сөйләшүгә нинди нәтиҗә ясар идең? Мин Илфак Илфакның сүзенә кушылам. Чыннан да безнең ул гомумән бүгенге эстрада ул заманда булган скоморохлар, петрушкалар, татарда аю бөйтүчеләр. Алар шуларның дәвамчысы һәм аларга ихтияҗ бар икән. Аларга гомумән аларны үзгәртергә тырыш, тәрбияләргә тырыш, это реаль әйбер түгел дип саныйм. Алар үз җаена барсыннар, гомумән аларны үзгәртергә тырышып акча түгү мәгънәсезлек. Ставканы менә шушы яшьләргә ясап, һәм аларга дәүләт ярдәме белән аларга параллель рәвештә профессионал музыканы үстерергә кирәк. Рузилә, менә дәүләт ярдәмеме, әллә шоу-бизнес булырга тиешме? Дәүләт ярдәме булырга тиешме? Шоу-бизнес булырга тиешме? Тимәскә кирәк. Аларны үзгәртеп, мәшәкатьләнеп, акча түгү файдасыз. Юк, Искәндәр, алар үз җае белән барсыннар. Чынлап та, аларга дәүләт ярдәме кирәк. Эстрадага дәүләт ярдәме дә кирәкми, аның кысылуы да кирәкми. Менә бик җитдиләнеп тагын теге нитеп әйтәм инде. Бик безнең татар әдәбияты бар. Мәхдиевләр язган, бүтәнебез укый торган. Менә шушы мәңгелеккә язабыз, халыкны яхшы итеп тәрбияләбез дип татар әдәбиятын үтердек. Китап кибетенә кирип карагыз, татар китаплары ничә тираж белән чыккан һәм кем алган. Эстраданда шушы хәлгә төшерергә дигән фикер яту. Аңладык. Инде безгә бер шалтыратучы бар, аны кабул итәбез дә һәм инде йомгаклар ясарга гына вакыт кала. Алло, исәмсез, хәерле көн. Тыңлыйбыз сезне. Нинди фикерләр? Тагын бер тапкыр исәмсез. Бик яхшы. Сөйләгез. Әлбәттә, безнең белән шаярга теләделәр, ләкин теләгәннәрдер бәлки, мәктәпләр турында сорау бар иде. Чыннан да, монда инде тәрбияне мәктәптән үк башларга кирәк дигән сүз булды. Ул попугайы шалтыратты булса кирәк безгә үзе түгел. Менә без инде Мәдәният министрлыгы дәүләт ниндидер контрольдә тоту дигән сүзләрдә булды. Татар моңы конкурсы нәкъ шушы максаттан барлыкка килгән конкурста. Гомумән менә бу фестивальгә карашыгыз ничек? Менә шушы эстрадада татар җырына ниндидер үзгәрешләр кертергә сәләтлеме бу фестиваль? Менә монда безнең кул күтәреп узган елгы җиңүчеләребезнең берсе. Руслан Кираметдинов. Руслан. Минем уйлавымча, менә Илфак абый дөрес әйтте. Эстрада булырга тиеш һәм шулай классик җырчылар да булырга тиеш. Потому что чөнки менә чит илдә бар классик җырчылар да һәм эстрада җырчылар да бар. Эстрада җырчылар шоу-бизнес белән менә шул төрле якларда үзләре барып, Илфак абый әйтә, үзләре баралар, үзләре эшлиләр, үзләрен аранжировка үз акчаларына ясыйлар, шул җырларны җырлыйлар. Ну, минем уйлавым буенча ике әйбер булырга тиеш, ул эстрада һәм классик җырда булырга тиеш. Потому что классиканы да онытырга ярый, чөнки шул рухта, шул классика өчен генә менә шул җыр барырга килде ул. Туды. Руслан, менә бу минутта без сезне менә шушы майданга чакырабыз. Чөнки инде беренче Чөнки теге җырчыга сүз бирсәң күп сөйли ул. Әйдә җырлап кына җибәр. Юк, чыннан да бүген татар җыры, татар моңы ничек яңгырый икән? Әйдәгез ишетик әле. Вак яр дигән моңлы көйне кемнәр уйлап чыгарган җырлар
Асан йылар сыңы кебек керпе құшың шыланған дүнияда ең матурлардан икен нәрсе бар дейлер біресе оның яшілік ғұмыр біресе сүйген яр дейлер. Зур рахмет. Менә инде безнең тапшырыбызны тамамларга да берничә минут кына калды, 2 минут. Шуңа күрә кыскача гына йомгаклар. Инде нинди нәтиҗәләргә килдек? Филүсә, Арслан. Татарга бүген нинди җыр кирәк? Менә кыскача. Һәм аның киләчәге нинди булырга тиеш? Татарга эстрада ул менә бул җиңел жанрны әйтәләр. Эстрада ул классикларда җырлый торган, эстрада булып атала ул ансы да. Безнең беренчедән вокал школабыз җитми, вокал мәктәбебез. Һәм нәрсә кирәк? Җыр профессиональ уровеньга менәр өчен академик школа барына да кирәк. Халыкчан җырчыларга да, академик җырлаучыларга да, бөтенесенә дә академик школа кирәк, классик җырлаучыларга да. Аннан соң менә буларны эстраданы, любой һәрбер эстраданы үстерү өчен дәүләтнең ярдәме кирәк, системалаштырган программасы кирәк. Рәхмәт, Филүсә ханым. Менә мин шуны гына әйтәсем килә. Нинди генә җыр җырласа да эстраданы ул, поп музыкасында, жазымы профессиональный җырларга кирәк. Ул синең сүзең белән күйең тәңгәл килсен, синең ишке дөньяң белән. Үзеңә син художественный совет бул. Мин дөрес җырлыйммы дип. Син бүген уйла киләчәгең турында. Рәхмәт, Шамил абый, шушы җырда бик матур итеп бетерә идегез, Римма ханым. Һәр замананың үз җыры калырга тиеш. Менә безнең заманадан мин уйлыйм, безнең җырыбыз калдырабыз дип. Менә хәзерге җырлый башлаган яшьләрнең дә үзләренең менә үз заманаларында киләсе буын рәхәтләнеп җырлар калсын. Җыр турында күп сөйләшәбез һәм Бил әфәндегә сорау да калмады, чөнки вакыт та калмады. Җыр турында күп сөйләшәбез, язабыз, тәнкыйтьлибез, ниндидер тәкъдимнәр белән чыгабыз, ләкин һәр вакыттагыча бүгенге эфирдагы кебек сораулар ачык кала. Бу бәхәс инде теге Тукай заманыннан ук бара һәм тагын әле 100 ел дәвам итәчәк. Әле без бу турыда тагын җыелышып студиябызда сөйләшербез. Ә сезгә килгәнегез өчен рәхмәт. Әлбәттә, күп сүзләр, күп әйтелмәгән фикерләр калгандыр, ләкин дәвамы булсын бу эфирның. Килүегез өчен зур рәхмәт тагын бер тапкыр. Хөрмәтле тамашачылар, игътибарыгыз өчен сезгә дә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сау булыгыз. Сау булыгыз.